Нәттігінде ұзып кеткен егенде. Сүйінбека проспекті. Орысша айтмышлы параллельлар да бар екен, тарихи параллель. Чөнки, мәсәлән, Ленин кім болған? Дәулеттің жетекшісі. Енді 90-шы еллардамы аның исеменнән енді баш тарткач, нинди исем кушканнар? Сүйінбека проспекті. Ханбика болған. Татар ханлығында, татар дәулетінде. Менә параллель урысча әйтмешле. Параллельлар деген. Менә нигәдер Кама дип җиңел булган бәлки. Шуңа калдыргандар исемен. Чулман дип бик йөртмиләр менә Чулман дип. Менә шушы без Чулман, Кама дип йөрибез. Ул бәрбер Чулман. Нукрат, мәсәлән, Вяткина, Нукрат исеме. Әле вакытында мен районный газетта селкор булып йөргән чакта миңа баш редакторы Мордва егете, яхшы гына кеше шундый Ошкин дигән Михаил Константинович исемемне урысча язды, Борис дип, отчество Махмутович дип. Чөнки миңа вакытта әти әйтте. Үзеңнең исемеңне ничек теләсәң үзгәрт, минем исемемне тимә диде. Шуңа күрә инде Борис Махмутович дип язылганда. Шуны әйтәсем килә, менә Татарстанга килеп, журфакны тәмамлагач редакция эшләдем. Анда да кайсы вакытта урыс акрын артык кыланадыр безнең җаваплы Саркатип Кузнецов мәсәлән. Что ты пишешь по-татарски ди. Үзләренең яза белмәгәнен, гомердә бер мәкалә язмаган белми, шул теге ушамаса, бар шундый урысча әйтмешле понятие вкусовщины дигән. Ушамый, мәсәлән, әйтәдерим, яза менә член, мероприятие, шул сүзләрне яратмыйдыр ул. Инде мин анарга тагы разделили первое, второе места дип китерсәм, материалны язмыйлар ди. Мен Советская Россия газетын китерәм дә төртәм. Юк ди, бәрбер шулай язмыйлар. Шуны тәсен килә, вкусовщина булды, шуңа күрә по-татарски димеш. Үзенә калса имеш татарча ул. Шунда инде урысча әйтмешле без грамотный, шулай дип уйлыймыш. Үзе бер мәкаль язганмы гомердә менә материал җитмәгәндә. Мәкалә язмаган. Шуна әйтәсем килгән, башта редакцияга эшкә кергәндә, анда име татарлыгын күрсәтергә артык куркадырың. Мәсәлән, яулап аладырыйлар. Мәсәлән, әйтәм бит, горком комсомолда шалтыратты да зав орготделмы татар егете татарча сөйләшә. Мин күрше бүлмәдә ан белән инде җавап бирдем татарча. Шунасын ул шунда мастер типография утырдым, Марҗа. Имеш, нигә урысча сөйләшмисез? Мин әйтәм, тебе какая разница? Кызык булды инде. Бер телдә берсе белде. Ул әйтә, тебе какая разница? Может, про меня что-то плохо? Мен әйтәм, син әллә кайда горком кешесе имеш, сине беләймеш. Сине турына сөйли икән, син генә ан уенда имеш. Вот. Бик көчле иде ул. Кемдер имеш, Брежнев шөрен шул урысча әйтмешли застой шөрен мактаган була. Мин әйтәм, әгәр дә ул шул застой дигән шөры дәвам итсә, бәлки безнең татар теле дә бит нәрсә югалыр, чөнки ярты миллион халык яшәгән шәһәр, яртысы татар, шунда карамастан бер генә мәктәпне калдырганнар, татар мәктәбе, бер генә мәктәпне. Менә күрәсез ничек аны. Казанда да шулай, минчә берәүне калдырганнар шикелле. Менә тик телне бетерергә тырыштылар. Аны хатта даже дименде, хатта ни булган, аны тик атаклы кеше дип саныйлар. Беренче секретарь Табеев. Ул да имеш әйткән, ул Рязань ягыннан татар булган. Шуңа күрә урыслашкан татармы? Кем аны яклап ярата инде? Мин аларга әйтәсем килә, мин башка нәрсә кагылмыйм, менә кагылам шунарга. Ул әйткән татар теле, ул теге дояркалар теле, ул кухнядагы тел дип шулай әйткән. Шуңа күрә безнең Татарстанда имеш түгел, Татарстанда татар телен бетерергә тырышканнар. Динне, телне, без имеш сагынып ул вакытны ностальгия имеш. Ничек яхшы булыр, мороженое менә тәмле булды имеш. Мороженое,
тәме булды, тағы нәрсә, фатир имеш. Хәзер дә менә бәрбер алып яталар бит әле. Әле ул вакытта бушлай фатир бирәләр иде. Шулай дисә инде. Хәзер акчалата. Шуңа карамастан ул вакытта 2-3 гаилә торган бер фатирда. Хәзер һәр гаилә аерым бер фатирда тора. Шуңа күрә әйтәсем килә. Телисезме шул вакытка кайтырга? Менә мин кайсы вакытта теге шул паркка барам да, анда интернет яхшы эшли. Шунда видеолар ясаган булам да. Карыйм да, мен әйтәм, кызганып куям, мен әйтәм, менә киләләр. Балалар әтияне салып килә, самокатка тора да йөгереп китәләр. Мен әйтәм, безнең вакытта нәрсә? Космоска җибәргән ракеталар, космоска корабльлар җибәргән космостан. Шундай инде шул теге самокат ясарга көче булмаганмы Совет хөкүмәтендә, мәсәлән. Лесопедта юлны булмыйдыр балалар өчен, бик кыйбат. Анда булса, я передовикам сельскохозяйство, теге я шул мотоцикл булса да передовикам лесопедта бер абызый минем теге барып, анда җиңги кибеттә эшләгән. Анарга әйткәннәр, контордан кагаз бирәләр, шуңа шул кешегә китәчәк. Бу инде гаделлек өчен көрәшәм дип барганда, лесопедны кибеткә кергәндә, юк, мин риза түгел дип, лесопедны тотып алып урамга чыгып киткән. Теге ди, җиңги ди, чыгып ди, кибетче ди, шыңгырган ди анда ди, бөтен урамга ди. Шундый булган инде. Шундый вакыт имеш, лесопедта имеш. Бөтен дөньяга, Африкадагы режимларга миллиард акча түгеп имеш, без бай менә бездә артык акча кая куярга белмибез. Безнең Советлар Союзында бер генә проблема калды. Кайда артык акчаны бирергә, кемгә таратырга? Шундый имеш. Үзләре СССРның чорында ахырлы елларда Америкадан, Канададан имеш түгел. Ни нәрсә инде? Будай сатып алганнар. Чөнки җитмәгән. Шуннан соң киттеләр инде, әйтәләр бит. Подсадили на иглу ди. Шундый нефть сатып, шулай акча кирип, акчага ни байып, шулай кутырып тордык. Инде 79 елны Афганга кергән чакта Америка риза булмаган. Ризасызлыгын күрсәтеп, ул гарәп илләренә нефть, петроль, нефть шул таба торган региондагы дәүләтләргә мөрәҗәгать иткәнме, сөйләшкәнме, демпинг ясагыз ди, демпинг. Алар да инде зак уйлап тормаган, чөнки Рәсәй инде мусулман иленә барып кергәч инде, аларны кыра башлагач, бер миңа Афганстанда хезмәт иткән бер егет сөйләде, таныш. Кайсы вакытта хакмы, юкмы, әллә мактанып сөйлиме, юкны-букны, гафу итегез. Әйтә, урамда барам, менә ди, шамасы автомат белән атабыз да китәбез дип белмим. Булганмы, шундый юкмы? Ну, ул әйтәсе килә, теге минем бер дусым, бик яхшы урыс малае, Энгизтә укыдык, шул бер малай ул әйтә, вакытында татар кызын алды, өйләнде дә, 2 баласы, малае. Бер вакытта барсам, ничә ел узгач инде. Кайгырып утыралар, нәрсә булды? Менә бер балабыз Афганстанда хезмәт итте ди, шунда сугышта булды ди, катнашты, шунысы кайткач ди, клубта, төнге клубта нәрсәдер ызгыш киткәндә, бу берәүгә гарләнеп, ачу килеп, өйгә кайтып, мылтыкны алып, тегене барганда үтергән. Менә Афганда хезмәт итмәсә, кеше үтергәнне өйрәтмәселәр. Менә минемчә, дәүләт тә гаепле. Анарга әйткәннәр, ат ул, кирәк шул, файдалы, бик ни, батыр буласың дип. Инде менә мәсәлән, аткан. Соңдан өенә кайткач, шул гадәт буенча аткан, әнә икенче төрле инде анарга бәя биргәннәр дә, утыртканнар ничә елга. Мин шунда әйттем инде анарга, сез миңа ачуланмагыз, мен әйтәм. Тик ул аларның сезнең балагыз кайчан булса да кайтачак, азат итәләр аны. Алар баласы бит бер кайчан теге дөньядан кайтмыйлар, гафу итегез, мен әйтәм. Дус булса да турыдан-туры сезгә әйтәм. Вот шулай. Рәхмәт, тыңнаган өчен сезгә рәхмәт. Әгәр дә теләсәгез, мин киләчәктә дә бер төрле темаларга әңгәмәне алып барырмын. Әйтәсем килә. Чөнки хәзер әйтәләр, менә теге социаль элемтәләр җитми. Мин шуны компенсация ясарга уйлыйм.